Маңгайыңга бәреп сорыйм хәзер. Мин Салих Сайдашев. Рэп оперлар әле алдадыр әле минем. Путин әллә Миннеханов? Матур музыка тыңлагыз, театрга йөрегез. Исәнмесез, Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының махсус YouTube каналы өчен әле дип исемләнгән тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген сезнең белән мин Фәни Җиһанша булачак. Әлеге тапшыруның кунаклары безнең инде татар мәдәниятенә, сәнгатенә кагылышлы булган эшләре белән, иҗатлары белән кагылышы булган шәхесләр һәм минем бүген студияның кунагы инде барыгызга да таныш Илмир Низамов. Илмир Низамов ул безнең Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, ялгышсам гафу итәрсез иеме. Шулай ук безнең Тантана премиясе лауреаты, Маска халыкара конкурсына номинант, шулай бит. Һәм инде әлбәттә 2 көн эчендә 2 президент белән очрашкан шәхесебез. Синең кайсы театрларга күбрәк мәхәббәт, кайсы театрларга өстенлек бирәсең? Һәм гомумән беренче спектаклең кайсы иде ул, кайсы театрда иде, шуның белән уртаклашып китмәсен микән? Әлбәттә, мин гомумән театрны яратам. Мин Ульяндада яшәгән вакытта рус театрына еш кына йөри идек без. Мәктәп белән дә үзем дә йөри идем һәм менә Казанга 19 яшымда килгәч, әлбәттә, иң беренче театр ул Камал театры иде. Ульяновскида Камал театр спектакльләренә бармадың? Без бит анда гел гастрольдә идек, без анда чыкмыйдыр. Нишләптер мин аны белми идем. Менә без концертларга йөри идек. Театрны мин белми идем һәм мин Казанда беренче тапкыр татар телендә театрны күрдем. Мин бик кызыксынып килдем. Әйтәм, татар театры ул нинди була икән? Һәм иң беренче спектакль ул Телсез күке иде. Һәм мин шок катып шул спектакльне карадым. Авыз ачып карадым мин аны. Мен шул хәтле яраттым һәм менә шул спектакльдән тотынып минем мәхәббәтем татар театрына һәм театрга артагына бара һәм мин театрдан чыгып киттем шундый хыял белән. Әйтәм, бу театр өчен, бу сәхнә өчен мин музыка язарга тиешмен. 19 яшьтә инде син үзеңә шундый максат куйдың. Әйе. Синең сәнгать дөньясына сәяхәтең 11 яшьтә башланып китте, ялгышмасам. Әйе. 11 яшьтә син үзең менә шушы музыкасыз яши алмыйм дигән хис белән килеп кергәнсең. Каян килгән ул менә шулай музыканы ярату? Ул яши... Хәтта син февраль айында Әйе, ел уртасында Зинхар мине алыгыз дип, без әти әни белән килдек һәм мине елый барыбер алдылар. Һәм елый алдылар, алармы? Мин еладым. Син җыладың. Мин әйттеләр, килегез сентябрьдә дип. Мин әйттем, нинди сентябрь? Мин менә хәзер укырга тиеш. Сентябрь миңа бик озак кебек тоелды ул. Ул бит бала өчен 3-4 ай, ул мәңгелек кебек ул. Шуңа күрә менә февраль айында мин елый башлагач мине алдылар. Һәм ничек әйтергә, беренче елларны ничектер мин аны хобби дип үземә дип йөртә идем. Әйтәм, мин врач булам барыбер, табиб булам дип йөртә идем мин үземне. Һәм аннары соң музыка яза башлагач, ниндидер уңышлар барлыкка килде, конкурслар, фестивальләр, анда Мәскәүгә без барып кайттык. Мин сизә башладым, әйтәм, бу сәләт бит бөтен кешедә юк икән бу. Бу музыканы бөтен кеше яза алмый. Һәм музыканы яза, мин аның тәмен сизә башладым. Һәм әйтәм, мин композитор булсам нәрсә булыр икән дип мин уйлана башладым. Һәм 14 яшемә җиткәч, мин инде үземә төгәл әйттем. Илмир, син композитор буласың. Синең инде 14 яшендә, миңа калса 30-га якын әсәрләрең, җырларың бар иде, әйе. Бар иде. Син ай сайын язып тордың. Ай сайын еллар буе бер көн сайын мәктәптән кайтасында идәнгә сузылып ятасында, мин нишләптер идәндә эшләргә ярата идем, бәлки кан башка килә. Шулайды. Әйе, сузылып ята идем һәм нота дәфтәрләре белән шулай яза, мин менә шул әсәрләремне яза идем һәм ничектер менә шундый багаж барлыкка килде менә шул яшьтән үк инде минем. Шул яшьтән бирле син димәк инде чәчәсең. Хәзер урыр вакытың җитте. Шуның нәтиҗәләрен күрә башладык. Бу хакта без соңрак сөйләшербез. Аны инде тамашачыларыбыз белә. Менә миңа бик кызык. 19 яшендә син шулай безнең Камал театры өчен әсәр язам дип, музыкаль әсәр язам дип
максат куйгансың, һәм ул максатыңны ничә яшьтә тормышка ашырдың, һәм нинди спектакль белән? Минем беренче зур эшем Камал театры өчен, зур сәхнә өчен. Ул Хуҗа Насретдин спектакль өчен мин музыканы яздым. Кем уйный анда Хуҗа Насретдинне? менә шул вакыт- Кем илһам бирде Менә икән шул сиңа? вакыттан таныштык та бугай без. Шулаймы? Әйе, һәм минем өчен бер яктан ул бик шатлыклы хәбәр иде. Беренче спектакль эшләү ул Фәрит Бишентаев белән, әлбәттә, ул минем өчен үзе бер горурлык иде. Һәм шул вакытта миңа авыр иде, чөнки гыйнвар айында минем Кара Полат дигән операм чыкты, ә февраль айында монда Хуҗа Насретдин. Премьерасы. Һәм мин шул репетициялар барган вакытта, опера репетициялар барган вакытта төнлә без бик соң тәмамлыйдык репетицияларны сәгать 10-да, 11-дә кайтып, мин сәгать 1-гә, 2-гә хәтле шул музыканы яза идем. Чөнки мен әйтәм, Камал театры өчен мин эшләргә тиеш, ул эшне җиңеп чыгарга тиеш. Һәм мин аны җиңеп чыктым, һәм менә шул спектакльдән соң минем Камал театры белән зур дуслыгым башланды дип әйтә алам мин. Камал театры белән һәм инде Илгиз Зәйниев белән. Әйе, аннан соң икенче спектакль Көтәм сине иде. Бер елдан соң без Илгиз Зәйниев белән Көтәм сине спектаклен эшләдек, һәм ул минем өчен аеруча бик кадерле спектакль. Мин махсус җыр яздым, ул минем идеям иде. Илгиз әйтә, бу бит музыкаль спектакль түгел, җыр өчен. Көтәм Илмира сине. Кәримуллина башкаруында гаҗәеп. Һәм бу матур җыр. җырны барысы да ишеттеләр дә, гашыйк булдылар, һәм Илгиз финал төзеде махсус шул җырга. Инде урын булсын дип, шул җыр белән спектакль безнең Кара, тәмамланды. синең махсус җырыңны яңгыратыр өчен спектакль Әйе. куйганнар безнең театрда. Ну, спектакль Мин түгел белмидерим дә, әле моны. ә? Моны белмидерим Ну, ягалы. спектакль түгел, но менә сәхнәсен, финалын ул менә шулай төзеде, шул җырга урын калсын дип. Җиде спектакльгә. 10 10 спектакль. Мин бармы ришвәттән давасын беләм. Андагы миңа музыка бик ишидерие. Ничек дип әйтергә, Хуҗа Насретдиннан аермалы буларак, ул ниндидер вестерн жанрында. Бу синең үзеңә киләме менә шулай күрәм мин бу спектакльне, күрәм мин бу пьесада музыканың яңгырашын. Или син аны пьесадан укып чыгып, нәтиҗә ясыйсың. Әллә сиңа режиссер әйтәме, менә сиңа шундый рамкалар, шундый кысалар, уңга солга атып үтерәм, шулай гына яз дип әйтәләрме? Төрлечә була, төрлечә була. Менә бармы ришвәттән дәвам, мәсәлән, ул менә режиссерның шундый идеясы иде. Әйдә менә вестерн ягына музыка аша киләбез дип. Һәм мин шул менә шул әһәңнәрне тырыштым музыка кертергә. Кайбер спектакльләрдә Илгиз миңа әйтә, менә ничек ишетәсең, менә шулай давай эшлә дип. Бүгенге көндә хәзер нәрсә өстендә эшлисең инде? Менә шулай ук без Илгиз белән Адәмнәр дигән спектакль өстеннән эшлибез Курчак театрында. Музыка яза махсус шул спектакль өчен. Һәм тагын берничә спектакльләре бар. Яхшы. Киләсе Адәмнәр ул. Уңышлар әдәмнәр Әйе. дигән спектакль Әйе. Курчак театрында. Курчак театры. Кызык, бик кызык. Зурлар өчен спектакль ул. Курчак театры безнең Зурлар театрына әйләнеп бара. Бугай инде анда Илһам Шакиров, Әлфия Абзалова, Әлдермеш Зурлар Тәлмәндәр. эчендә дип әйтердем. Яхшы, Мәскәүдә яисә Санкт-Петербургта беренче караган спектаклең нинди иде алар? Мин мәсәлән бик яратам театр Петра Фоменко. Мин ул театрда еш булгалыйм. Мин бик яратам практика дигән шундый кичкенә генә театр бар. Менә, ну, әлбәттә минем иң яраткан театрлар алар музыкаль театрлар. Әлбәттә. Ул опера театрлары булсынмы? Ул Большой театрда соңга караган операң алайса. Русалка. Кем Русалка партиясын башкарды? Ан башкарды Динара Алиева дигән җырчы. Динара Әле Татарстаннан. Ул мин аны Азербайҗаннан дип беләм аны. Һәм менә күптән түгел генә мин театр Станиславский сәхнәсендә балет карадым. Эш однакный балет, бер актлы эш балет. Мин шуһатлы гашыйк булдым. Мин шок катып шуны карап утырдым. Менә күптән түгел генә узып китте ул премьера. Композиторы кем икән? Беренчесе аның Бах. Һәм икенче һәм өченче балетның композиторлары заманча композиторлар, мин аларның исемнәрен бик истә калдырмадым шул. Нишләп менә заманча композиторлар бик истә түгел соң безнең, колакта түгел. Нәрсә белән бәйле бу? Менә мин- Нишләп безнең Тинчурин, ой, гафу итегез, Салих Сайдашевлар, Җиһановлар, алар бөтен Советлар Союзы илендә, бөтен даирәдә яңгыраган исемнәр. Нишләп соң бездә?
Монда күп сәбәпләр бар. Беренчедән, минемчә, элек ничектер авторларга гомумән карау башка иде. Менә җырчы чыга сәхнәгә, әйтәләр, менә шуның музыкасы, менә шуның көе, менә шуның сүзләре башкара, шул афишада булсынмы, авторны гел әйтеп торалар иде. Аны бит әйтеп тормасан, халык аны белмәячәк тә. Беренчедән, икенчедән, бәлки ул вакытта алар бик күп тә булмагандыр, белмим. Менә бүген авторлар бик күп. Бәлки шуңадыр. Мин гомер буе шуның белән көрәшәм. Авторны белергә тиешләр, авторны күрергә тиешләр, ишетергә тиешләр. Шуңа күрә Һәм син бу фикерләреңне Россия Федерациясе президенты Владимир Владимирович Путин алдында да яңгыратты. Әйе, менә шундый мөмкинлек барлыкка килгәч, миңа әйттеләр, нинди сораугыз булса, сорау бирегез дип. Мин шуны әзерләп, уйлап, шул сорауны аңа бирдем, әйтәм. Бүгенге көндә безнең бөтен дөньяга танылган композиторлар Россиядән бик әз дә түгел, алар юк кебек. Ләкин без бит бар, мин үз коллегаларны бик яхшы беләм, бик сәләтле композиторлар бар. Ул бөтен Россиядә, әлбәттә Мәскәүдә, Санкт-Петербургта, Казанда, ләкин бөтен дөньяга танылган исемнәр бик әз. Бөтен дөньяга гына түгел, без бүген дә менә Россиядә яшәп, үз композиторларыбызны бик әз беләбез. Сез менә композиторлар берлегендә бит инде, әгъза бит инде, синеме? Әйе. Үзара сезнең тусовкалар дип әйтимме соң инде, ниндидер Бар. показ мод дип әйтәмме соң инде, шул бер-берегезнең сәнгате белән аралашып, якыннан танышып, ул безнең менә театрлар арасында, театрлар берлеге арасында безнең конкурслар бар, грантлар, шулай ук теге фестивальләр оештырыла. Сездә юкмы ни соң андай әйбер тыгыз элемтәдә тора торган? Или Татарстан ничектер айрым читтәрәк торамы? Беренчедән, менә әйтергә кирәк, ул бит менә берлек, ул бит инде барыбер ничектер теге инде шундый ябык. Айрым, Әйе, анда менә без беребезне беләбез анда, Әйе. ләкин ул бит халыкка күренми, кешегә күренми. Музыка каян ул ишетелә? Музыка ул сәхнәдән ишетелә. Җырчы җырласа, аны театрда куллансалар, әлбәттә кино. Менә шуннан музыка таныла башлый. Шуңа күрә Миңа калса кино сәнгате музыканы күбрәк һәм тизрәк. иң көчле, Пропагандалый. мин әйтер идем, ул иң көчле юл һәм иң тиз юл тамашачыга, тамашачы Йөрәгенә барып җитә торган иде. Һәм шундый музыкаларның берсе әлбәттә тыйнаксызлык булыр инде бу тагы үземне мактасам. Кире нәфис фильмында Илмир Низамов үзенең гаҗәеп музыкасы белән бөтенләй яңа яктан ачылды дип әйтер идем. Минем бик күп эшләрем юк әле кино өлкәсендә, ләкин менә 3-4 фильм бар, Аллага шөкер. Һәм менә шунда Шулар да арасында үзеңә якыны, күп хезмәт сораганы һәм халыкта менә ул таныту тапканы кайсы? ике фильмны мин әйтер идем. Ул беренчедән Тапшырылмаган хатлар һәм Кире менә шул ике фильм. Әле алай гына түгел, син безнең ипигә дә үрелдең анда. Кирип чыктым. Ник үз эшеңне генә башкарып Кирип чыктым. Мин бик кызыксына торган кеше, һәм миңа шундый тәкъдим килгәч, кичкенә генә роль уйный аласың дип әйтәм, әлбәттә. Мәйтәм белмим, уйный аламмы юкмы. Эшләп карыйм, нәрсәдер килеп чыкты. Чыкты бик әйбәт. Илмира Калимуллина белән сезнең бик әйбәт тандым. Тормышта гына түгел, экранда да бик әйбәт күрендегез. Илмир, син экспериментлар яратасың миңа калса. Мин яшь кеше бит. Минемчә яшьлек менә шуның өчен Янчы бирелгән дә яшь? ул. 34. Кем 35 яшькә хәтле яшь кеше булып саналабыз. кемдер өчен бик карт дип уйлыйдыр. Ләкин белмим, мин бик кызыксына торган кеше, һәм мин үземне ачырга яратам. Төрле яклардан. Мәсәлән, менә шундый спектакльдә, анда Әлиф спектакльдә мин үземне менә шулай ачам. Анда классика музыканы язганда мин менә шулай ачам. Хуҗа Насретдин ул үзенә бер дөнья, анда башка спектакльләр үзенә бер дөнья. Шуңа күрә мин бик кызыксына торган һәм ул бит бик кызык. Нәрсәсе белән кызыксың менә? Беренчедән менә бер Ашу әйберне син эшлисең көннән көн, елдан ел, ул бит туйдыра. Ә монда башка почерк дип әйтим инде, башка ниндидер төсләр, башка яңгыраш, башка публика, башка тема. Һәм белмим, мин үземне Алар бәхәсләшмиме соң традицион белән, шушындай эксперимент синдә ак белән кара кебек сугышалып бармыйлармы? Алар бер-берсен тулаландыра дип әйтер идем мин. Шуңа күрә ак янында гел кара булырга тиеш, кара янында гел ак.
Шәп, бик әйбәт. Менә шул контрастсыз була алмый ул. Нишәптер безнең тамашачылар контрастлы кебек тоела миңа. Алар, мәсәлән, алынма әсәрләрне, шул ук Мольер, Шекспир булсын, Чехов әсәрләрен бик үк кабул итеп бетерми. Ә менә ниндидер комедияларны, үзебезнең классик әсәрләрне бик яратып карый. Моның сәбәбе нидә икән? Ну, моның сәбәбе кешенең халәте менә гомумән шундый ул. Кеше ярата җиңел генә карарга комедиялар. Ул татарлар гына түгел, ул бөтен дөнья халкы ярата шундый җиңел генә килешеп, яисә елап нәрсәдер менә шундый карар. Нишләп Зәңгәршәлне мин бик җиңел генә спектакль димәс идем. Син үзеңнең беренче тапкыр Зәңгәршәл караганны исеңә төшерә әле. Кайчан булды ул? Кайда булды ул? Һәм карадымы син аны? Менә телсез күкене карагач, театрга гашык булгач, бер атнадан соң мин Зәңгәршәлне карарга килдем. Һәм минем өчен менә шундый контраст булды. Мин аны әйтәм, нинди озын спектакль икән бу, әйтәм, кайчан бетер икән бу дип карап утырдым мин моны. Аннан соң мин әйтәм, бәлки ул теге 20нче гасыр башында тамашачы өчен ул башкарак күренгәндер дип уйлап Илмир, калдым. Зәңгәршәлне безгә Марсель абый әйтә торган иде, 8 сәгать бара торган булган. Таң атәчләре кычкырганда гына тамашачы иләренә кайта торган булган. Һәм алар кайтканда да урамда әле баяннар уйнап, шушы Зәңгәршәлдә ишеткән көйләрне җырлап кайта торган булганнар. Бүгенге көндә без тамашачыга 8 сәгатьлек спектакль яисә опера күрсәтә алабызмы? Гомумән, дөнья драматургиясендә, дөнья опера сәнгатендә дип әйтик, шулай озак бара торган әсәрләр бармы? Ул вакытта Хәзерге көндә. Юк, ул вакытларда гомумән оперларда 5-6 сәгать булганнар. Ну, әйтергә кирәк, ул бит вакытта интернет булмаган, телевидение булмаган, радио юк, китаплар һәр гаиләдә булмагандыр ул. Шуңа күрә кеше бит театрда вакытын нәрсә үткәргән. Алар үзара аралашкандыр. Ул бит театр гына түгел, ул менә шундый мәдәни үзәк булган ул вакытларда. Бик дөрес. Шуңа күрә Хатын-кызлар мода чикилгән шуңа күрә аранда ул матур күлмәкләрен ул 8 сәгать ул үзенә бер бәйрәм кебек кабул иткәннәрдер. Ә без кайдыр ашыгабыз барыбыз да. Безгә тиз генә менә без карадык, тагын бер спектакль карыйбыз. Аннан соң өйдә нәрсәдер, аннан соң интернетта укырга өлгерергә. Менә безнең замана шундый. Ә менә Зәңгәршәлгә кайткач, мин әлбәттә ишек әйтергә, ул вакытта бәлки әзер дә булмагандырмын. Менә шундый теге традицион, шундый милли спектакльгә. Бәлки менә күпме ел инде үтте, 15 елга якын үтте, һәм менә бүген карасам, миңа бик кызык, мин аны ничек кабул итер идем икән. Син бүгенгесен карагансыңдыр бит инде бу куелыштагысын, әле карамадыңмы? Юк. Аннан соң оркестрда үсте бит. Менә шул. Сине һәм хөрмәтле тамашачыларыбыз сезне яңартылган оркестр белән, яңартылган Зәңгәршәл спектаклен карарга Камал театрына чакырам. Кил, кара һәм үзеңнең шул 19-20 ел элек алган кичерешләрең белән бүгенге көндә алган кичерешләреңне чагыштыр һәм яңадан синең белән без очрашып, бер сөйләшеп алырбыз әле. Маңгаеңга бәреп сорыйм хәзер. Сиңа әйттеләр, менә депутат буласың. Бөтен проблемаларны чишә торган сиңа должность, дәрәҗәле. Һәм әйттеләр, менә сиңа бернинди шикләүләргә дә ия булмый торган композитор эше, дөньяның төрле почмакларында син яза аласың, куя аласың. Кайсысын сайлар идең? Әлбәттә композитор эше. Теге депутат килеп әйтә, минем шикләвем бар. Сөйләшербез. Сөйләшәсез депутат белән. Әлбәттә. Шулай булгалы бит ул. Димәк, син киләчәктә үзеңне андый политикада, сәясәттә күрмисең. Мин аның турында бер кайчан да уйлаганым да юк. Минем өчен иң мөһим әйбер ул иҗат. Иҗат һәм музыка. Музыка үземне дә бәхет итә, һәм мин бик ышанам. Халкымны да, безнең милләтне дә бәхетле итсәк, күпмедер килеш, мин бик бәхетле булыр идем. Яхшы, бик әйбәт. Син килдең менә тагы очрашуга име? Россия Федерациясе президенты Владимир Владимирович утыра дип кабул ит инде мине. Тагы нинди проблемаларны чишәр идең? Проблемалар алар бер кайчан да бетмәс, әлбәттә. Менә мин төп проблеманы әйттем инде аңа. Һәм
Нәрсә әйтә? Белмим. Бүтән юк. Бүтән проблемалар алар безнең эшебездә, шуңа күрә үзеннән тора барысы да. Мин бик ышанам, менә кешенең үзеннән бик күп тора. Без еш кына көтеп торабыз, кемдер синең проблемаларыңны шишер дип, ярдәм итер дип. Әлбәттә, ул кирәктер, ансыз була алмый. Ләкин беренчедән үзеңнән башларга кирәк. Үзеңнән башласаң, үзеңә лидер булсаң, ул проблемаларда әзәя бара, дип уйлыйм. Рөстәм Нургалиевның ышанычлы вәкиле дә бит әле. Шулай килеп чыкты. Чыкты, ничек? Сиңа тәкъдим иттеләрме? Үзеңнең берәр мотивацияң булдымы? Миңа тәкъдим иттеләр, һәм мин әйтәм, әлбәттә. Аның эше нәрсәдән гыйбарәт? Безнең берничә очрашу булды, һәм очрашу безнең сайлаучылар белән, халык белән. Һәм менә халыктан аларның проблемаларын тыңлап, аларның сорауларын тыңлап, ул сорауларны безнең президентка тапшырырга тиеш идек, һәм менә минем шундый 2 очрашу булды. Тиеш идек, тапшырдыңмы соң? Беренче көнне халык юк иде, мин килгән көнне. Кайда булды ул очрашу? Ул, штаб дигән җире бар инде аның. Һәм Белмәгәннәрдер? юк, анда халык килгәләде, кем белгән шул килде. Шуңа күрә менә шундый миссия иде бездә. Иде дип сөйлисең, узган заманда бүтән юкмы инде ул миссия? Ул бит инде сайлау үтте. Ул бит менә шул бер Син айга бер нәрсә дә хәл итмәдеңме ни? Бер нинди проблеманы да чишмәдеңме ни? мин Син шунда сайлау халык килер дип утырдың да, халык килмәс, шуның белән бетте. минемчә ул бит Конкрет гамәлләр башкардыгыз. Дигән сорау тора менә минем монда, шпаргалкада. Ну-ка, отчитывайся давай. ул бит ничә әйтергә, мин менә шәхес буларак үземнең эшем белән, димәк, менә безнең президентыбызның эшләрен хуплыйм һәм аңа ничек әйтергә, яхшы карыйм дигән сүзне дип аңлата бит. Бик әйбәт. Без дә бик яхшы Мин карыйбыз. шулай дип сиздем менә шул миссияны, һәм минем өчен ул бик зур горурлык иде. Илмир, инде әйдә кайтыйк хәзер политикадан име, сәнгатькә, сиңа, миңа якын булган. Аллага Нишләп синең әсәрләрең топ шартларда беренче урыннарда бармый? Радио ротацияларда ишетелми. Шул көтәм синедән башка минем гел ишетәсем килә. Беренчедән, мин алай ук әйтмәс идем, менә безнең Өмет йолдызы дигән җырыбыз бөтен радиостанцияларда кемдер бер көнне сториста элеп куйган. Бер радиода шул җыр яңгырый, менә шулай бара да, икенче радиода да шул җыр яңгырый дип әйтәм, менә бит. Туры килгән шуңа. Ул бит топ чартлар бүген бар, иртәгә юк, ә менә кеше күңелендә менә калса, менә мәсәлән безнең төрле балалар өчен конкурслар бар, менә шул анда йолдызлык бар, анда музыкаль мәктәпләрдә уза. Һәм мин бик еш ишетәм, ничек балалар минем җырларымны җырлыйлар. Минем өчен бу иң зур топ чарт. Һәм мин бик бәхетле дип сизәм менә шул мизгелләрдә. Ул бит мин аны сорамадым. Зинһар җырны җырла дип, иранда түләп дип. Булдымы шулай менә акча түләп минем җырымны башкармады? Юк инде. Алар үзләре бирәр, Илмир, җырыңны сат дип, яисә музыканы сиңа түләүчеләр булдымы соң? Әлбәттә, ул бит эш. Төрлечә була. Ну, договор төзепме, или булай гынамы, астан гынамы, конверт беләнме? Төрлечә була. Конверт белән дә була, договор төзеп тә була. Юк, ничек әйтергә, официаль заказ булгач, әлбәттә безнең илдә договорсыз була алмый ул. Менә мин официаль кеше буларак, минем бик тә җырлыйсым килә. Безнең синең яраткан җырчы Эльмира Шәрифҗанова белән дуэтыбыз бар. Безгә дуэт яз әле дисәм, мин сиңа күпме акча түләргә тиешмен хезмәтеңгә? Менә ул очракта мин бит акча гына турында гына уйламыйм. Мин иң беренче уйлыйм менә бу җырны язгач, кем ул җырны җырлый һәм менә аның язмышы турында. Мин җырлый алырмын. Менә мин дә шуның турында уйлап белмим. Язмаска булдың инде син. Бирермен бу җырны Фәни Җиһаншыга, юкмы? Мин белмим. Булмады бу. Форсаттан файдаланып җыр алмакчы идем бушка, ансы да бушка да булмый икән. Син үзең җырыңа, үзеңнең киләреңә, үзең күп очракта
аккомпанировать итәсең. Әйе. Башкаларны кабул итә алмыйсың. Юк, ничек, юк, мин кабул итәм. Әлбәттә, уйнасыннар, ләкин менә шулай туры килә. Аны бит кемдер чакырга кирәк, ә мин монда Үзең кул астында. утырдым да уйнадым. Шалт уйнадың. Әйе. Син бик күп йөрисең. Бугалый. Кая инде әле генә кайтып керде Мәскәүдән, нинди зур анда синең язылган иде мәгълүматын, эшләр башланды, боз кузгалды дип. Бер карыйм Европага чыгып киттең. Бер карыйсың. Әйе. Беренчедән сәяхәт минемчә кешене байыта. Менә рухи дөньяның байыта. Мөхәммәд Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән бит, син әйтмә күпме син укыдың, әйтмәгән күпме син сәяхәт иттең дигән сүз бар. Һәм мин аның белән бик килешәм. Менә мин күп йөри башлагач, минем мөнәсәбәтем дә, минем мәхәббәтем дә туган җиремә, туган илемә арта башлады. Үсә башлады кебек. Ә мәхәббәтең юк ие. Юк, ул бар иде, ләкин без еш кына бит яшибез менә шундый фикер белән менә каядыр анда яхшы, каядыр анда кояш җылырак, каядыр анда һава чистарак дип яшибез без. Менә шундый Кеше тавыгы күркә булып күренә. Әйе, әлбәттә. Ә менә син күп йөргәч, күп сәяхәт иткәч, үз күзләрең белән менә шуны күргәч, син аңлый башлыйсың. Әлбәттә, анда яхшыдыр күп нәрсә. Ләкин туган җирең дә сиңа бик кадерле шул вакытта. Димәк, син чит илдә солтан булганчы, үз илендә олтан бул дигән гыйбарә белән килешәсең. Солтан буласың килми инде чит илдә. Минем бабам Солтан Гарәй. Шуңа күрә миңа шул исем бик кадерле. Шуңа күрә үз илендә Солтан Гәрәй бабай анага булып, олтан булып яшәргә дә ризасың. Син шундый саф татарча фикерләр генә түгел, сөйләмең дә бу синең әти-әниеңнән. Беренчедән, ул әлбәттә гаилә. Әти-әни белән без гел татарча аралаша идек. Алар мине махсус татар мәктәбенә, татар мәдрәсәсенә биргәннәр иде. Һәм менә 4 ел дәвамында Ульяновскида мәдрәсә бар. бар иде. Менә бүгенге көндә бармы юкмы мин белмим. Менә мин 4 ел шул мәдрәсәдә укыдым. Безнең татар теле, татар әдәбияты дәресләре бар иде. Намазда укыдыгызмы әллә? Намазда укыдык. Гарәп телдә бар иде. Әйтәм аны син Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның гыйбарәләрен әйтәсеңме, әйтәм куям. Бер әйткән бу мәдрәсә җимешләрен димәк син безгә. Бәлки шулайдыр. Менә белмим, менә бу умыртка бәлки шул вакытта салынгандыр миңа. Кем белгән. Һәм аннары соң инде Казанга килгәч, мин үземә максат куйдым, менә бу әдәби телен шомартырга. Һәм минем менә дусларым, артистлар, драматурглар, журналистлар барлыкка килде, шагыйрьләр әлбәттә. Мин бит күп иҗат иткәч, җырлар, музыкаль әсәрләр, мин күп либреттолар укый башладым, текстлар укый башладым. Миңа таныш булмаган сүзләр бик миңа еш очрый иде. Минем 2 зур томлы сүзлегем бар иде, мин аны ачам да карыйм. Мин аны бүгендә укыйм. Һәм менә тел байлыгымны үстергә тырышам. Мин гомумән телләр яратам. Татар телен генә түгел, мин инглиз телен кем яхшы белә. Do you speak English? Yes, I do. Менә кем Sprechen Sie Deutsch? Nein? Nicht. Һәм менә мин гел сокланып карыйдым кешеләргә кем күп телләр белә. Һәм мин әйтәм, ничек мин башка телләрне өйрәнергә минем хакым бар, мин үз телемне белмәсәм, татар телен белмәсәм. Һәм менә мин татар телен башладым өйрәнергә. Һәм менә шомартам, менә хәзер дә мин менә бу очрашуда татар телемне шомартам дип Уйлыйсың. әйе. Нинди янга сүз ишеттең татар телендә бу тапшыруда? Яңа сүзләр алдау, бәлки. Әйдә мине гаҗәпләндер. Бер сүз белән. Гаҗәпләнешеп утырырга без бүтән вакытта тапшыру яздырабыз. Илмир, әйдәле, без сөйләшик үзебезнең спектакльләр турында. Бүген безнең сәхнәдә синең 10 әсәрең бара. Димәк, безнең 10 спектакльгә синең тарафтан музыкалар язылган. Әйе. Беренчедән, мин бик менә шуның белән горурланам. 10 юбилей бит инде. Әйдә юбилейны уздырырга кирәк алайса. Әйдәгез, мин әле менә бу интервью алдыннан мин үзем санап киттем, күп минем спектакльләрем бар. Шулар арасында менә якынын ишеттек инде без Димә Хуҗа Насыртдин икәне беренчесе булуы белән инде бүгенге көндә безнең бик зур уңыш белән бара торган Миркәй белән Айсылу һәм Бию Пәрие.
Икесе ике төрле, бөтенләй. Икесе ике төрле. Минем өчен һәрбер спектакль үзенчә ничектер кадерле. Беренчедән, мәсәлән, Бию пәрие, мин бик яратам спектакльдә җырлар булган вакытта. Мин бик яратам артистларны җырлаттырырга. Алар бит менә җырчы, ул үзенчә җырлый, ә артист ул җырны еш кына артист буларак, менә герой тормышыннан чыгып, сизеп, аеруча матур җырлый ул җырларны. Һәм менә Камал театрында, менә Бию пәриендә шундый җырлар бар. Миркәй белән Айсылу Иләнә спектаклендә менә шундый җырлар бар. Һәм мин бик шатланам, менә бу җырлар аннары соң спектакльдән соң үзенә аерым тормыш алалар. Һәм ул үзенә бер шундый максат бар минем, ул җырлар спектакльдән соң да Яшәүләрен дәвам итәләр. Әлбәттә, менә Сәйдәш шулай булган бит. Шуңа күрә менә ул традицияләрдә мин дәвам итәм. Амбициялар әйбәт, яхшы. Әйе. Әтәш миңа читәнгә ул гомумән мюзикл сыман ул. Нияз Игламов ул спектакльне мюзикл кебек дип әйткән иде әле миңа ул. Анда безнең тере музыкантлар сәхнәдә һәм тере тавышлар, артистлар шул җырларны җырлыйлар. Моны аңлатып китәргә кирәк инде. Тере ул үле дигән сүз белән бәйле түгел, фонограммасыз. Жанлы диләр әле татар Әйе, телендә. жанлы. Менә шундый матур сүз бар. Жанлы музыка һәм мәңгелек буранда Бу димәк, әтәш меңән читәнгә Фәрит абый Бикчантаев белән синең икенче эшең булды, яме? Әйе. Бу аның белән икенче эшем һәм бу аның теләге иде. Без ди музыкантларны сәхнәгә чыгарабыз. Һәм без уйлаштык нинди музыкантлар һәм менә ниндидер нәтиҗәгә килгәч, мин шул музыканы яздым һәм миңа бик кызык иде. Минем анда ничек әйтергә напарнигым Яган Себастьян Бах. Минем җырларым Бах белән бергәләшеп баралар анда. Бу режиссерның киңәше идеме, әллә синең үзеңнең шулай тапкан Юк, уйлап? бу Фәрит абый үзе шундый фикер әйтте. Менә миңа бик Бах кирәк дип спектакльдә һәм менә Бах музыкасы белән минем җырларым Тәңгәл баралар. Әйе, Аермасын кайда Бах, кайда Илмир. Әйе. һәм финалда мин менә Бах музыкасы белән бергәләшеп бер шундый җыр яздым. Бах музыкасын кушып. Әйе. Һәм инде безнең мәңгелек буран, бу инде зур масштаблы Шыңгыз Айтматовның әсәре, бөтен дөнья классикасында үз урынын тапкан, пьеса итеп эшләнгән, Илгиз Зәйниев куелышындагы драма. Әйе. Һәм монда син бөтенләй башка алым кулландың миңа калса. Миңа бик мөһим спектакльне эшли башлагач, нинди инструментлар, нинди тембрлар ул менә музыканы яңгыратыр. Һәм менә бу спектакль өчен мин махсус сайладым менә бу казах думбрасын. Ул бит инде анда казах. Налаларында бара. Әйе, шул ук вакытта менә бу татар курае да бар анда. Менә шул милли инструментлар миңа бик уен кораллары бик мөһим иде. Һәм менә шул инструментларга мин басым ясыйм шул спектакльдә. Һәм бик матур музыка килеп чыкты, һәм шул музыканы мин еш кына ничектер аерымда ишетәм. Аны бик еш кулланалар спектакльдә генә түгел, тамашачы ул музыканы бик ярата. Янда бер сәхнә бар безнең, риваят Гүзәл Гүлвердиев белән Илтизар Мөхәммәлиев башкаруында, дуэтта. Алар җыр җырлыйлар, алар җыр җырлыйлар ул казах җыры. Ул минем җырым түгел ул. Композитор башка. Аның композиторы башка, ул бәлки казах халкы язгандыр аны. Ул халык җыры дип мин аны кабул итәм. Әйе. Шуңа күрә һәрбер спектакль ул үзенә бер дөнья, үзенә бер ниндидер галәм һәм мин менә яңа спектакльгә алынгач үземне менә сез артистлар бит сәхнәдә ничектер яңа шәхес, яңа кеше буларак хис итәсез. Менә мин шулай үземне менә яңа кеше кебек хис итәм. Бию пәриендә мин шундый заманча музыкант, анда ниндидер анда классика, милли спектакльдә мин үземне Сәйдәшев кебек кабул итәм. Мәсәлән, менә Миркәй белән Айсылу спектаклендә җыр бар анда. Тукай сүзләренә язылган. Илгиз миңа шундый максат куйды. Бу җыр ди татар халкы җыры кебек яңгырга тиеш, менә татар халкы онытылган җыры кебек яңгырга тиеш ди. Һәм мин үземне әйтәм, менә Сәйдәшев булса, ничек ул җырны языр икән дип, менә шундый уйлар белән яздым мин аны. Мин үземне әйтәм, мин Салих Сәйдәшев. 1920 ел, мәсәлән. Һәм мин менә шул җырны шулай яздым.
Evet, син үзең дә бу җырны яза башлар алдыннан артистларга куелган максатларга, артистларга куелган теге әйтәләр бит син үзеңне шушындый персонаж итеп тоерга тиешсең дип, димәк бу сиңа ярдәм итә. Әлбәттә. Илмир, Алтын Казан Әйе. опера театрында куелды һәм менә без сөйләшеп утырдык, музыкаль спектакль. Алар охшашмы? Яисә аерыламы? Аерылса нәрсәсе белән аерыла, охшаш булса нәрсәсе белән охшаш. Шул көйләреннән, музыкасыннан башка дип әйтүем инде. Әлбәттә, бер яктан карасаң, тегендә дә көйләр, монда да көйләр, анда да музыка, монда да музыка. Ләкин музыкаль театрда, операда, мюзиклда, балетта композитор гына түгел, ул әле режиссер. Син үзең ясыйсың менә шул басымнарны, менә бу темпны, ничек бу сәхнәләр куела, нинди музыкага бу хәрәкәтләр булачак, нинди музыкага бу сүзләр әйтеләчәк. Драма театрында син композитор гына, ул басымнарны ясый әлбәттә режиссер. Еш кына мин музыканы язам да, һәм режиссер ничек тели, ул музыканы куллана. Кайбер җирләрдә ул музыканы кабатлый, кайбер җирләрдә ул музыканы алып ташлый. Ул Кайбер җирдә башын гына уйната, кайбер җирдә менә еш кына шулай була. кульминациясен. Мин бер идея белән бу музыканы язам, режиссер башка идеяны сизә ул музыкада, һәм аны башка җиргә куя. Ул хуҗа, тулысынча драма театрында режиссер тулысынча хуҗа. Музыкаль театрында мин барысында тезеп барам. Шуңа күрә менә еш кына әйтәләр бит драма театрында бүген спектакль бик тиз уйналды, яисә бик тартылды, бик сузылды. Музыкаль театрында алай була алмый. Чөнки анда такт билгеләнгән. Ул вакыт бара һәм аны туктатып булмый. Менә бу такт баруы, музыканың баруы, ул барысы да миннән тора. Һәм мин үземне еш кына менә музыка язган вакытта, әлбәттә мин көйләр турында уйлыйм. Музыкасы матур булсын дип, анда оркестровкасы бар. Ләкин иң беренче очракта мин үземне режиссер буларак хис итәм. Мин менә музыканы язган вакытта үзем менә бу җырны җырлап чыгам иде. Хәзер әйтәм, нинди сәхнә, менә бу персонаж нинди кыяфәттә, нинди хәлдә ул хәзер. Ул усалмы, ул тынычмы, ул нәрсәдер, ниндидер аның дулкынлану бармы ишендә. Мин аны баштан текстан сизәм, күрәм. Либреттодан, Һәм аннан соң шул аның хәлен, аның кәефен музыка аша бирергә тырышам. Ул менә иң зур аерма. Кайсы кәефне бирү авыррак? Кешедәге булган нинди характерны яисә чагылдыру авыррак? Музыка аша. Иң җайлысы мәхәббәт темасыдыр миңа калса. Иң авыр күп сүз булган вакытта иң авыр. Менә күп текст булса, ул текст белән нәрсә эшләп бетергә дип баш ватып утырасың. Ария. Ничек әйтергә, менә бер сүзне бит аны сузып була. Менә күп сүзләр булган вакытта еш кына күп сүзләр музыкага Рэп укысыннар. Кем шаулый. Бәлки шулай, бәлки рэп ясыйсың. Ул рэп оперлар әле алдадыр әле минем. Рәхмәт, бәлки бу синнән яңа сәнгать төренә беренче адым, яңа сулыш булып китер дип уйлыйм. Бу чиракта миңа безнең татар опера театрының директоры Рафаэль Сабирович бик дөрес һәм бик шундый нечкә киңәш биргән иде. Менә театр синең әсәреңне ала икән, ул килеп чыгамы, килеп чыкмыймы? Бөтен гаебе театрда. Чөнки театр аны алса, ул уже гениаль дип ала ул аны. Һәм бөтен ничек әйтергә, кимчелекләре белән бөтен ответственность бөтен җаваплылыгы шул вакытта ята театрга, башкаручыларга, артистларга. Чөнки әсәр ниндидер кимчелекләре булса, алмас иде. Ләкин син аны алдың, шул ук вакыттан син җаваплы шул өчен. Мин аның белән бик килешәм. Бик әйбәт. Менә Илмир, син әйттең име, композиторга музык язганда сүзләр мөһим дидең, әгәр дә ул зур булса башката дидең, бер генә сүз булганда җиңел дидең. Бүгенге көндә синең иҗатташ шагыйрьләрең
Фикерләрегез туры килгән андый яшь буын шагыйрьләр бармы? Кемнәр белән аралашып торасыз? Һәм кемнәрнең шигырьләренә көйләр иҗат итү сиңа менә йөрәгеңә май булып ята инде? Әлбәттә инде мин менә өлкәннәрдән башлыйм. Беренчедән минем өчен ул Ренат Харис, чөнки Алтын Казан, Кара Пулат, менә шундый зур әсәрләр аның белән язылды. Һәм ул безнең бик тәҗрибәле либретто авторы. Ә җырлардан минем өчен менә бу соңгы елларда Резидә Габай белән без инде бик күп җырлар яздык. Резидә белән миңа бик рәхәт эшләү. Без гел аның белән элемтәдә Бер дулкында бер дулкында мин ничектер аңа идеямны әйтәм дә, берничә көннән соң миңа телефоныма килеп төшә ул текст. Шуңа күрә аннарсынан инде музыка туа. Луиза белән безнең җырларыбыз бар, Луиза Янсуар, Йылдыз Миңнуллина белән мин бик яратам эшләргә күптән түгел. Менә еш кына бит композитор әзер булган текстка музыка яза, ә Йылдыз минем әзер булган көемә шигырьләр язды. Һәм ул гаҗәеп искиткеч җыр туды. Менә мин бик рәхмәтле. нинди җыр? Көтәм сине спектаклендә бер гап-гади генә вальс бар анда. Һәм Йылдыз шул вальсны тыңлап текст язды, шигырь язды, һәм күптән түгел Мубай белән без аны концертыбызда башкардык һәм тамашачы ул җырны бик җылы кабул итте. Без ул җырны алай берсә яздырга телибез. Әйе. Музыка иҗат итәсең, очрашуларга йөрисең. Штабта халыкның Ул инде сирәк мирәк кенә була. Тыңлап утырасың. Әйе. Инде мин чит илләрдә бүтән оркестрлар белән чыгыш ясауларыңны әйтеп тә тормыйм инде. Гомумән, каян синең шулай вакытың кала? Каян әле концертлар бирәсез? Ул бит минем тормышым. Бүләсең син аны. Бөтенесендә шулай. Төнге 2дә музыка язу рәхәтме ул? Якына туйдырып язуга караганда. Чөнки мин аны барысында эш дип сизмим мин аны. Ул минем өчен ял да, ул минем өчен мәхәббәт тә, ул минем өчен тормыш та, ул минем өчен бөтен нәрсә. Шуңа күрә менә еш кына шундый концертларда мин ял итәм, менә сәхнәгә чыгып мин ял итәм. Булай, безнең сөйләшеп утыру нәрсә эшме? Әлбәттә ул шулай ул минем өчен ниндидер үзенә бер ял дип әйтмәс идем, ләкин ул шундый ниндидер обмен, ул ниндидер аралашу. Һәм татар телен байыту, шомарту өчен мастер-класс. Блиц, соң укыган китабың? Ой, туктале, хәзер. Ладно, нота китабы дигән инде, әйдә. Юк, нота китабы түгел. Нота китабы түгел. Соңгы укыган китабым. Мин әле китап укыйм. Менә шулай дип әйтим. Нинди китап? Гүзәл Яхинның Самаркандка менә бара торган эшелон турында китап укыйм. Автографлы китабын укыйсың. Әйе. Шул китапны. Яраткан автор? Толстой. Композитор? Рахманинов. Яраткан төс? Ак. Яраткан кинофильм? Яраткан кинофильм. Карыйсыңмы син аларны? Карыйм әлбәттә. Юк, алар әлбәттә бик күп, менә кайсысын сайлап аларга. Сериал карыйсыңмы? Сериал күптән караганым юк. Кино? Кино. Яраткан кинофильм. Мин бик яратам. Булсын әле, Любовь и голуби. Мин бик яратам шул киноны. Бигәйбәт, миңа да ошый. Әйе. Яраткан спектакль? Яраткан спектакль. Әйтем әле, иң беренче минем тормышымда күргән спектакль, менә татар телендә ул Телсез күке. Һәм ул минем бәлки иң яраткан спектаклемдер татар телендә. Европамы, Америкамы? Америкада булганым юк, кызганычка каршы, шуңа күрә Европа дип әйтәм. Татарстан түгел. Европа белән Америка бит монда без сайлыйбыз. Һәм Татарстан әлбәттә ул Европада, Азиядә барысы да. Санкт-Петербургмы, Мәскәүме? Мәскәү әлбәттә. Казанмы, Мәскәүме? Казан әлбәттә. Казанмы, Ульяновскимы? Казан әлбәттә. Путин, әллә Миннеханов? Икесе дә бергә.
Yok, birsini ayırıp alabız bilip. İkisi de birge. Min ikisi bilen de tanış, şuna göre min allarını ayrı almayayım. Yarar İlmir. İyi. Rahmet kilgeninge. Hürmeli tamaşaçılar, şunday uzak bardı bu bizning söyleşübüz. Özünüz için bik kızıklı maglumatlar algansızdır dep oylaybiz. İlmir, aytır sözün qaldımı? Eğer de qalsa, tilekler bilen şunu bizni tinglovchilarga жеткиze alasan. Motor muzika tingлагыз, teatrga yerегіз.